Эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе сөзне журналист Меңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бу атнада Татарстан башкаласында тагын бер зур мәдәни чара, икенче Идел фестивале уздырыла. Әлеге хакта тулырак мәгълүмат бирү өчен без бүген студияга Казан шәһәре башкарма комитетының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Рәмзил кызы Сәгыйтованы чакырдык. Хайырлы көн, Гүзәл ханым. Хайырлы көн, исәмсез хөрмәтле тамашачылар, Меңназым абыйсым. Казанда мәдәни чаралар күп була инде. Менә икенчесе була, белүемчә бу фестивальнең нәрсәдән гыйбарәт һәм гыйбарәт булачак һәм нәрсәсе белән аерыла бултыргаларны. Итил фестивале узган ел беренче тапкыр уздырылды һәм Итил сүзен әйтеп китмәкче идем. Борынгы Иделнең атамасы без инде Нурихан Фаттахның да беләбез, Суакатырны беләбез. Ул шушы атама ул мариларда, утмуртларда һаман да сакланган икән. Һәм инде менә без шушы халыкларны берләштереп, ләкин нәрсәсе белән аерыла менә бу Итил фестивале. Безнең әле мэрияның Древо жизни дигән ассамблея Татарстан Республикасының халыклар ассамблеясы белән берлектә эшләнгән шушындый агарту проекты да башланып китте быел. Анда менә без традицион фольклор турында сөйлибез. Төрле районнардан киләләр, менә соңгысы әле Чуашлар булды. Нинди генә районнардан югы, шушылай ук Ульяннан, Чуашстаннан да булдылар. Һәм ул күбрәк менә безнең традицион фольклор турында сөйли. Итил ул бүгенге көндә яшьләр ничек саклыйсың фольклорны? Алар музыка аша, бию аша, нинди гәүдәләнеш ала, бармы ул, юкмы ул дигән былтыр без менә шушы сорау белән сорауны куйдык үзебезгә, һәм инде бар икән. Ләкин узган елны әле безнең күбрәк поп музыка да кирип киткән иде. Быел инде без тырыштык менә программаны төзергә күбрәк шушы этник мәдәният, этник сәнгать белән шөгыльләнүчеләр ничектер менә бәлки инде музыкаларында, бәлки инде көйләрендә ничектер шушы фольклор элементлары, фольклор заманчалаштырылган, әлбәттә. Нинди коллективлар килү көтелә регионнардан? Коллективлар күп, мәсәлән, Уен Мариэлдан, Мәскәүдән берничә бар, Байбазар бар, үзебезнең Джуна Татарстаннан, шулай ук Зәкәрия төркемнәре, алар барысы да менә фольклор тематикасында эшли бит инде. Шулай ук безнең быелгы Итилнең программасының үзенчәлеге этно фолк дигән фестивальнең финалистлары да Мәскәүдә үткән. Бездә катнашачак. Беренче фестиваль хәтеремә алышмаса Казан гаилә үзәгендә үткән иде. Шул территорияда узды. Быел урын үзгәртүе нәрсә белән бәйле? Беренчедән былтыр коронавирус вакыты хәтерләсәгез, без инде ул фестивальне күчердек, җәй булырга тиеш 2 көне сайлаулардан соң килеп чыкты. Ул вакытта безнең Манижа килгән иде, бит Евровидениедә катнашкан, біз аңлыйдык, халык күп булачак фестивальдә. Шуңа күрә территорияны зоррак территория сайлаган. Сайладык, ләкин аңладык, ул ничектер шөкәтсезрәк ничектер. Беренчедән, икенчедән анда ЗАГС бит. Һәм безнең фестивальгә әзерлек ул шушы ЗАГСка килүчеләргә дә кымаучау итә. Шулай ук безнең бер зур табын булачак, уртак табын, менә бу халыкларны берләштерү, анда ашарга, ишәргә һәм бераз утырып сөйләшергә мөмкин. Без бит хәзер табыннарга сирәк җыелабыз туганнар белән дә. Һәм менә бу ничектер дуслашу символы булсын иде дип уйлыйбыз. Һәм инде безнең кече сәхнәдә булачак, анда безнең перформанслар халыкка табыр өчен. Ул конкрет вакытта, әлбәттә, ләкин менә лет рестораны яндарак, чөнки авыррак, аның ераккарак урнашкан. Анда үзебезнең перформанслар куючылар шул ук, мәсәлән, Наил Ибраһимов, Төенләнеш дигән шагыйрьләр төркеме белән чыгыш ясаячак, бик кызыклы булыр дип уйлыйбыз. 5нче яртыда башлана, һәм 7дә Башкортстаннан кунакларыбыз шулай ук менә кызыклы перформанслар белән Наргиз Юлдашева ялгышмасам, ул киләчәк. Казан шуннан да кайный, чыккан кешеләр күрәләр, туристлар бик күп Казанда, кунаклар күп, Казан халкы гына түгел. Тагын нинди чаралар көтелә менә бу безнең август алдыннан? Безнең узган елны парк һәм скверларда без хәрәкәттә бәрәкәт дигән проект башланган идек. Аны татар телен шулай җиңел генә популярлаштыру өчен, шулай ук инде яшьләр арасында, туристлар, Казан халкы өчен төрле спорт һәм биюләргә багышланды монда.
менә әле быел гына да брейк-данс та булды, аэробика да булды. Ләкин нәкъ менә татар биюенә багышланган менә бу җыеннар шулкадәр зур масштаблы төсмер ала. Хәтта беренчесен быел сезон ачылганда, узган елны кемнәр булган, быел инде көтеп шуны килгәннәр иде. Һәм алар шушы татар биюенә күбрәк багышласагыз иде дигән мөрәҗәгать белән чыктылар. Һәм инде без чыннан да инде бик күп 5 чараны бар идек. Татар биюенә башладык. Менә әле Зәридә булды, аңа кадәр Ярмәк вагы биюе, традицион татар биюе. Аннан Нурбәк белән шулай ук Ширеккүлдә көтелә безнең импровизацион биюләр. Һәм инде 30 августта җитәкчеләр сорау буенча шулай ук без хәрәкәттә бәрәкәтне кабатлаячакбыз. Һәм бөтен республика халкы белән бергә биеп, җырлап, башалачакбыз. Аннан соң инде безнең шушы древо жизненең менә удмуртлар, чуашлар, марыйларга багышланды. Хәзер 28 көтә безнең мордвалар белән. Мордвалар белән һәм иң зур чараларның берсе ул Казан тавышлары, Казанские голоса перформансы, театральләштергән тамаша мэрия балконнарында. Бу инде безнең монда Камал, Тинчурин театры артистлары, Кореев театры, рус тюз артистлары катнашачак. Искәндәрне үзегез беләсез. Шулай ук Булат Гатауллин, Резидә Саляхова төп рольләрдә, инде шагыйрьләр шигырь укыячак, театр артистлары. Шулай инде Муса Маликовның булуы да көтелә саксофонда. Шундый җыр моңга уралып узыр, һәм инде Мәскәүдән дә кунагыбызны көтәбез. Әле Илсур Раисовичны да көтәбез әйткәндәй. Иш вариант бар дидем, Илсур Раисович. Шигырь укыйсызмы? Җырлыйсызмы гитарада? Ул җырлый чыннан да. Яисә инде мэр буларак сәламләү сүземе. Бүтән вариант юк диде. Шуңа күрә көтәбез. Чөнки ул барыбер мэрия балконнары, әйткәндәй менә бу исполкомның бинасы ул кайчандыр китапханә булган икән. Менә ул турыда да сүз булачак. Сезгә генә әле сер итеп саклыйдыр. Безнең бит инде автобусларда хәзер менә 30 августка шәһәрнең 5 маршруты, ул 12 автобусын без төрле менә туган телләр поезды бара бит метрода әле һаман йөри. Аны яңа елга кадәр генә йөртәбез дип безгә әйткәннәр иде. Ләкин халык та сорады, депутатлар да сорады. Һаман әле йөри ул безнең. Һәм инде менә шул концепцияны Марат Готович яклап шатты. Һәм без менә быел комиссия ярдәмендә шушы автобусларны бизибез үзенчә. Шулай ук заман шарак була инде. Һәм аудиогидта татар һәм рус актерлары менә бу шәһәрнең топонимикасы, шәхесләре турында сөйләячәк. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.